имтиханны 200 балга бирер дип ойламаган идем. Камил Калимуллин Казанның 170-нче лицей укучысы, быел химия һәм биологиядән бердәм дәүләт имтиханнарын низар балга тапшырган. Әлеге фәннәрне ул кечкенәдән яратам ди, имтиханнарга тырышып әзерләнгән, онлайн мәктәп ашада курслар үткән. Минем Казанда һәм башка Россия шәһәрләренә керәсем килә һәм мин медицина университетына җыенам. Таби буласым килә. Быел республикада бердәм дәүләт имтиханнарын 196 укучы 100 балга тапшырган. 8 бала 2 фәннән 200 бал җыйган. Узган ел алар саны 14 була. Министр сүзләренә караганда, информатика белән җәмгыять белеме фәннәрен бирүчеләр арткан, ә физика, химия, биология һәм профиль математикадан киресенчә кими. Рус теле буенча, аннары җәмгыять белеме буенча, физика буенча, анда башка фәннәрдән безгә тагын да көчлерәк эшләргә кирәк. Иң мөһиме функциональ грамм дип әйтәбез инде без. Менә шушы юнәлештә без эшне алып барырга тиешбез. Укытучылар белән. Быел татар телен 8 кеше тапшырган, узган ел бер генә иде. Рус теленнән имтихан вакытында бер укучыны шпаргалка кулланган өчен чыгарып җибәргә туры килгән. Ул өйдә белем алган. 20 июньнән югары уку йортларына кабул итү комиссиясе эшли башлады. Бу өлкәдә быел яңалыклар бар. Хәзер документларны 5 кенә вузга бирергә ярый. Гаризалар тапшыруда барысында да бер көнне тәмамланачак. Исемлекне дә бер үк вакытта игълан итәчәкләр. Россия Федерация геройлары, аннан соң теге әйтегендә мужество әйтик, орден мужества, батырлык ордены алган кешеләр, аннан соң хәрбиләрнең балалары. Менә бу хәзерге вакытта СВО зонасында барган шушы безнең конфликтта катнашучылар, контракт төзеп шунда киткән кешеләрнең балалары шулай өлгөтү каралган беренче чиратта. Быел республикада югары уку йортларына 20 меңнән артык бюджет урыны бүлеп бирелгән. Шуларның 70% КФУ, КНИТУ һәм КАИга билгеләнгән. Чөнки быел инженер-техник, информатика, электр җылылык, химик технология, машина төзү һәм педагогика юнәлешләренә зур игътибар бирелә. Әлеге хезмәткәрләргә кытлык зур. Ә менә социология, шәрык фәннәрен өйрәнү һәм рәсем сәнгатенә киресенчә бюджет урыннары киметелгән. Шуңа уку йортларында замана таләбенә җавап бирү өчен яңа юнәлешләр ачылган. Яңа направлениелер ачылды безнең, әйтеп киткәнемчә, менә бу инде биотехнология направлениесе, прикладная информатика дигән направление, бу инде авыл хуҗалыгында бүгенге көндә яңа технологиялар кулланып, информацион технологиялар куллануны өйрәтә торган направлениелар. Бүгенге көндә программистлар кирәк, менә без ул направлениеләрне ачып җибәрдек. Бу елны без яңадан татар телендә түгел, дәресләргә тергә билингваль система негізінде укытуны башлыйбыз. 1-2 ел безнең укучыбыз туктап торган иде. Мөмкинлегебез юк иде. Бу юлы безгә рәисебез булышу белән без 20 кеше җыябыз, атласа, шул эшне без тәкъдим итәбез. Югары уку йортларына нигездә ЕГЭ баллары буенча алалар, керү имтиханнары да бар. Югары уку йортына керүчеләр документларын 25 июльгә кадәр тапшырып бетергә тиеш. Ә нәтиҗәләр 9 августта билгеле була. Ә түләүле бүлеккә керергә теләүчеләр документларны 20 августка кадәр тапшыралар. Шулпан Касыймова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы.